Сәхнәгә килеп чыга. Үзе белән бөтен сәхнәне тутыра. Сәхнәгә нур тула. Менә шундый сөекле артисткабыз иде ул Нәҗип апа. Ул үзенең тормышын сәхнәдән башка күз алдына китерә алмады. Хәтта иң авыр чагында сәхнәгә аның кызы Әлфия алып килеп, киемнәрен киендереп, грибен салып, сәхнәгә Зәңгәршәл спектакленә алып чыга иде. Без ничек инде шушындый авыр хәлендә шулай интегеп йөрим икән дип аны жәлләп, кызганып карап тора идек. Ә менә спектакль биткәч, ул Аллага шөкер, бүген сәхнәдә мин әле басып торам дип сөйнеп әйткән сүзләре әле дә хәтеремдә. Ул әйтәдер, безнең тамашачыдан да яхшырак тамашачы дөньяда юк. Аларның һәрберсен кочаклап сөяргә кирәк дияйде. Рәхмәт сезгә, әнинең тамашачылары шушлай җыелып килгәнегез өчен. Икенче әнинең бик еш әйтә торган сүзе: халкым яшәсен, нәселебез кырмасын дияйде. Яшәсен халкыбыз. Рәхмәт сезгә. Нәҗип апа бик тә бәхетле актриса. Аның бәхете, аның халыкның мәхәббәте. Халык аны тамашачыны шул кадәр яратты. Менә бүгеннән ни кадәр кеше килгән. Югыйсә битендә шартларда бүгенге халык җыела торган шартлар түгел, әмма ләкин халык бер нәрсәгә карамыйча үзенең актрисасы янына, үзенең бөек актрисасы янына җыелды. Нәҗип апа легенда дип әйтсәң дә ялгышмассың. Хәзерге менә татар театрының иң биектә торучы бер шәхесләре дип уйлыйм. Моңа күрә аның тудырган образлары ул беркайчан да кабатланмас. Моңа күрә ул бер үләм дигән сүзе генә аны ни тора белдермеште. Аның инде характерлы рольләренең аның сәплеген әйтеп тә бетерә торган түгел, ул рәхәтләнеп гүзә һәм мен аны үзебез яраткан, үзебез табынган өлкән артистларыбыз рәтендә күрәм һәм шул дәрәҗәдәге югалту. Аллаһу әкбәр. Нәҗибә ханымның рухына укылган Коръән аятларыбызны, укылган җеназа гыйбадәтләрен киң рәхмәтең белән кабул әйләп, Нәҗибә ханымның рухына ирештереп, рухын шат кылып, авыр туфрагын җиңел кылып, тар каберен киң кылсаң иде. Туктале, тиле! Тапкансың җылар нәрсә? Җиңел кытылганыңа сөенеп, көлеп кенә йөрергә кирәк сиңа. Жылап, бала үстереп булмый ул җаным. Көлеп йөр. Балаң да синнән көләргә өйрәнсен. Сагынырсыз әле мине? Менә бу караваттагы кебекләр күбрәк кергәләсә, сагынырсыз?